Сабый чагында нибары 4 ел гына Казанда яшәп калган Кызыл комиссар Иван Габишев исемен йөрткән урамда татар музыкасы тарихына, мәдәниятенә, сәнгатенә, мәгарифенә бер әйтүдә генә иңләп алмаслык зур өлеш керткән әдибебез белән бәйле бер урын бар. Менә бу Казанның Идел буе районында урнашкан балалар иҗаты үзәгендә татарның атаклы композиторы, аның музыкаль, поэтик культурасын җыйган, дөньяга таныткан музыка белгече мөгаллим Шамил ага Шәрифуллин үзе хезмәт иткән була. Әмма татарда юкка гына бер мәкаль йөрмәс. Кешеләр кулдагы бармаклар кебек, берәүләре балдаклы, берәүләре коры бармаклы була диләр. Алар уяу, алар җитез, йөрәкләре ялкынлы. Бу сүзләрнең чын мәгънәсенә Совет җырының текә баскычларын үткән әти-әниләр, әби-бабайлар гына төшенсә дә, бүген китаплардан гына укылган, киноларда гына күрелгән, халык хәтерендә бетмәс-төкәнмәс истәлекләргә генә калган, әмма үз асылында һәр чак бәхетле балачакка дан җырлаган бу дәвер көе әле көлгә әйләнмәгән. Сәхнәләрдә татар моңына үрелгән балачак җырларын яңгыраткан бу хор Россия күләмендә үрнәк коллектив исемен йөртә. Бирдә төрле милләттәге, төрле яшьтәге балалар бер учка җыелып, чәчәкләр кебек бер такыягә үрелеп, уйлап кына карагыз әле, 70ләп кеше бер сулышта, музыка диңгезенең бер тибрәнешендә киң залларның һавасын хәрәкәткә китерүче көчкә ия. Чөнки халыкчан моң юата да, иркәли дә, җырлата да, елата да, үзенә тарта, бәгыргә уйыла, сагыну хисен тудыра да, мөгъҗизага инандыра. Шамиль Шәрифуллин – это основоположник татарской хоровой музыки. И он очень тонко чувствовал, для какого состава он писал музыку. Для смешанного хора или для детского хора. И для детей тоже, какого возраста. У него есть разные песни, разные хоровые произведения, которые на самом деле очень нравятся детям петь, потому что они всегда звучат легко, светло, светлое, да. Именно светло, незатейливо. Хотя именно в учебном плане там очень много трудностей, которые мы преодолеваем, пока учим эти произведения. Каян килгән соң бу аһәң, каян килгән соң бу моң, бу сәләт, бу хикмәтнең ошы тирәндә, искиткеч сәләттә һәм гаҗәби тыйнаклыкта. Гәрчә татар морзалары, каратайлар нәселенең каны да тарткандыр, җаны да тарткандыр, тирәлек тә, мөхит тә үз тәэсирен салгандыр. Урта Азиянең төрледән төрле милләт вәкилләре, лезгиннар, төркмәннәр, лакилар, руслар, татарлар, таҗикларны үз иткән зур булмаган Фараб шәһәрчегендә ул бу дөньяга килә. Тумыштан ук халыкларның бай тарихлы, үзенчәлекле, төрле аһәңле милли җырларын ишетеп үсә ул. Откуда у него вот такое стремление познать настолько глубинные истоки своего народа? Он как-то пошел со своей Аби, получается, Картани он ее звал, на кладбище навестить могилу деда. И она стала что-то петь. Он был еще маленький мальчик. Она пела мунаджаты. Он говорит: а что ты такое поешь? Она говорит: закрой уши, этого нельзя тебе слышать. Тогда же был Советский Союз, это было запрещено. Ты не должен этого знать, она сказала. Но он очень заинтересовался и запомнил. Вот. А дальше он, естественно, стал
ее расспрашивать, все равно он возвращался к этой теме. Тукайбыз әйтмешли, безнең халык шигырь вә җыр бәйтләр чыгарырга бик майыл халык. Шу аз гына берәр нәрсә шылт иттеме, аның турысына иртәгә урамга бәйт чыга. Үз халкының моң-зарын, югалтуларын, казанышларын, түбәнлекләрен, канат кагышларын, шатлыгын, шаянлыгын, гайрәтен, гаярлыгын йөрәкнең һәр күзәнәгеннән уздырганнар гына аның җырларының асылына да төшенә аладыр. 26 яшьлек Шамил Шәрифуллин кыйтгалар, дәрьялар, илләр, таулар, урманнар кишеп, татарлар сибелеп яшәгән һәр төбәкне өйрәнеп, авылдан авылга йөреп, үз халкының яңа тыны, яңа моңы, яңа корылышы хакына бөек мирасының җәүһәрләрен җыя. Асыл ташлар булып табылган һәр ялтыравыкны түр башына, йөзек кашына беркетеп куя ул. Resulümüz Medine'de yatıp durur, üslerinde nurdan çeçek balkıp durur. Namaz kılgan bendelerini kitip durur. Kimler için kildi Resul bildik mi? Кешене тумыштан үлгәнчегә кадәр чолгап алган барлык жанрларны да өйрәнә ул. Күпме кырып себереп тә үсеп чыккан, төннәрен шыңшып югалмаган, чапкан саен калкыган, йөзәр еллар яшәгән, уен фольклорын, туй йолаларын, бишек җырларын, гыйбадәт дугаларын, әйтемнәр, такмаклар, озын көйләр, бәйтләрен барысын да тасмага яздырып, нотага салып, 600 данәдән артык фольклор материалларын туплый. Нинди зур мирас бит, үз халкы белән бәйләгән таң калырлык сызык уздыра бит әдип. Аның гаҗәби ачышларында халыкның ачы язмышы, барыбызга да таныш булган Нәкый Исәнбәтнең Илкәем җыры халык арасында бөтенләй башка сүзләре белән таралган була. Җиһанны тетрәтмеш иде синең олуг шәүкатең, кайда милкең, кайда гыйлмең, кайда бөек дәүләтең, мәңге әрнүле сыкрау бураннары кебек үзәк өзгөч шәхри Болгар бәйтен Шамил Шәрифуллин халык теленнән яздырып ала. То же самое он обнаружил Шарифуллин, когда он занимался тоже разбором фольклора, и Тувантель. Это был, оказывается, бейт сломанного минарета. Там были другие слова. И народ это знал, это как гимн Казани получается. То есть и прям даже вот как бы зашифровано былое величие, потом падение получается, да? То есть мелодия сверху и спускается вниз. И Тукай знал о популярности этого напева, он был умным человеком. И он просто наложил свои слова. Казан татарлары җырларында авазларның тоныклыгы, мыек астыннан гына мырлаулары, пентатоника шикләреннән читкә чыгуы, чигенүе сизелә икән. Мишәр татарларында моңлы җырларының бизәлеш сайлыгына, Себер татарларының интонация киңлегенә, Керәшен татарларында хор белән башкару традицияләренең күплегенә дә Шамил Шәрифуллин үз гыйльми эшләрендә игътибар бирә. Әмма татарлар кайда гына яшәмәсен, ни рәвешлегенә җырламасын, халыкның фольклоры буыннарны тоташтырган нык бүрәнәләрдән салынган бер йортны, бер халыкны, бердәм милләтне хасил иткәнен ул һәр даим исбатлап килә. Әмма күңлең иркен булса да, акылың дәрья булса да, бәхетең киң булмас диләр. Он, получается, вернул народу вот это то самое богатство, которое было у нас и которое мы сейчас абсолютно не знаем. Просто не знаем. А где оно все? Ну, оно, во-первых, осело частично в Государственном центре татарского фольклора, то есть вот этот архив из Кабинета музыки народов Поволжья, он перекочевал туда. Но, насколько мне известно, по-моему, не все, к сожалению, из-за того, что это были пленочные вот эти вот, то есть записи на пленках, не все сохранилось в таком виде, то есть что-то рассыпалось, то есть не успели вовремя это все перевести, оцифровать. Да, да. Ну, вот это, конечно, очень печально. Но, во всяком случае, остался большой труд, который мы никак не можем издать. И надеюсь, что в этом году, наконец, в честь 75-летия Шамиля Шарифуллина у нас сдвинется этот вопрос. Это труд вот всей его именно ученой жизни, исследовательской жизни. Антология путеводителя по татарской народной музыке.
в 4 томах. Сәләтле кеше балкып янып яши дә, иң аянышы хәтерләрдә сүнә сүрелә. Педагог, фольклорчы, композитор ул гомренең санаулы сәгатьләрен минутына кадәр заяга уздырмыйча иҗат итә. Шамил Шәрифуллин тәүлегенә нибары берничә сәгать йоклаган булган икән. Бу дөньядан бик тиз китәсен белгән кебек, үз музыкасын халкына калдырырга ашыккан кебек. Бүгенге көнгә кадәр сәхнәләргә менмәгән Йосыф һәм Зөләйха балеты, аның үз кулы белән язылган либреттосы, дистәләгән симфонияләр, сонаталар, пьесалар, хор өчен эшкәртмәләр, аның классик әсәрләре татар халкының профессиональ музыка җәүһәрләре. Аларда бар да бар, галәм аһәңе дә, саф чишмәләр тавышы да. Юкка гына данлыклы композиторыбыз Фуат Мансуров үз вакытында әйтмәгәндер. Шамил Шәрифуллин җырлары аек акыл белән түгел, кайнар йөрәк белән язылган. 1990 еллар авыр еллар бит инде. Балалар урамда ниләр таяклар күтәреп, сугышып йөргән заманалар. И шуннан соң инде мине чакырып, Мәгариф министрлыгына чакырып, миңа әйтәләр: урам балаларын җыйгыз, музыка белән кызыксындырыгыз, аларны урамда чабып йөртмәгез, оештырыгыз, бөтенесен, сәләтләре бармы, юкмы, бөтенесен музыка мәктәбенә алыгыз дип миңа шундый хәбәр әйттеләр. И шуннан соң мин бөтен урам балаларын 1200 баланы җыеп музыка мәктәбе ачтым. Татар музыкасы, татар балаларын җыйдым. Беренче миңа Шамил Шәрифуллин килде. Ул вакытларда Шамил Шәрифуллинга 45-46 яшьләр, шундый яшь, матур, чәчләре әле кап-кара шундый. Мин аны прямо кочаклап каршы алдым. Шәрифуллинны: "Мәтәм Шамил Камилович, мәтәм сезнең җыен дигән симфониягызны мәтәм яттан беләм." 90-нчы еллар башында атаклы композитор, консерватория профессоры гади татар музыка мәктәбенә гади укытучы булып эшкә урнаша. Сәбәбе дә бик гади шул. Киләчәк буын җырчы музыкантларын үз канаты астында көйләп, халык җырларын җырлатып үстерү. Татар халык музыкасы һәм рухи мәдәнияте тарихы буенча бай мираска таянып, Шамил Шәрифуллин татар балалар музыка мәктәпләре өчен уку-укыту программасын төзи. Бу фән аерым укыту предметы буларак күп кенә мәктәпләрдә укытыла башлый, белгечләр әзерләнә. Татар баласына беренчел күзаллауны барлыкка китерү өчен бирдә бер тәртипкә салынган, үтемле һәм дә аңлаешлы материал бирелгән була. Борынгы авыз иҗатыннан алып, классик музыкага кадәр Казанның Идел буе районында урнашкан мәктәп тә бик тиз арада Татарстанда гына түгел, хәтта чит төбәкләрдә һәм дә чит илләрдә дан казана. Чит илләргә, Испанияларга, Францияларга, безне ЮНЕСКО чакырды Франциягә. И анда инде мондай гади генә фольклор белән бара алмыйсың анда. Но менә шушы фольклорны оештыруда Шамил Камилович бик зур булышты, бик зур эшләр башкарды инде. Ул китаплар язды, аннан соң балаларга лекциялар укырды, аннан шушы Умер белән киңәшләр бирә, аңа музыкалар тәкъдим итеп. Әмма мәктәпнең беренче директоры 40 ел буе бу уку йортында җитәкчелек иткән Роза Макарованың бер зур үкенече калган икән. Лайыклы ялга киткәнче ул яраткан дустының якты истәлегенә үз бәясен, үз тамгасын, үз рәхмәтен, аның исемен мәктәпкә биреп калдырырга җитешмәгән булган. Бүген дә Шамил Шәрифуллин укыткан мәктәп тәрәзәләреннән татар музыкасы агыла. Әмма соңгы елларда бу вөҗдан газабыннан янә кузгалып, укытучылар, җәмәгать эшлеклеләре күпме генә тырышмасын, үз мәктәбенә, үз халкына күпме хезмәт куйган татар композиторының исемен мәңгеләштерү эшенә, дөрестлек күчәренә таякны аркылыга тыгып торучылар җитәрлек. Аның исемен йөртүче урам да юк, һәйкәл дә юк, әйме?
Музыка, үзе эшләгән музыка мәктәбе, аның исемен йөртсә, ул вакытта бит нинди зур. Бик кирәк иде, менә ни өчен теләмәделәр менә, ни өчен мин шуңа аптырыйм. Кызы шул кадәр тырышты, хатлар язды министерстволарга. Менә шушы безнең шушы директор каршы килде. Менә минем урында калган директор каршы килде. Ни өчен каршы килде? Әйтә алмыйм менә. Мин бөтен укытучылар риза иде, менә шушы Умеровлар бар, коллектив риза иде. Ә ул менә шушы директор юк, менә коллектив риза түгел дип ни тапты. Бер сәбәп булган. Бер сәбәп тапты, ие. И шуңа күрә мин, конечно, бик каты нитәм инде, һаман да борчылам, ни өчен исем бирмәделәр дип аңа. Әйе, татар халкы сирәк халык, үз кадерен белмәгән халык, үз дахиларын танымаган халык, үз сөтен татымаган халык, күргән, кичергән явым төшемнәрдән тоз кебек эри барабыз. Газиз җиркәйләребезгә сеңәбез. Хаклык сүзе суынгач, хакын чыгарып булмый шул. Исемле булудан исемсез, каумсыз, йөзсез, төссез йөрүе хәерлерәк ахры. Без көйрәтеп калдырмаган учакларны яңартудан, үзебез артыннан җылы маяклар калдырудан да зуррак эш бар микән? Юктыр. Әмма иңнәребезгә төшкән бу олы бурычны үтәү, төйнәү, тоташтыру, бәйләү кемгәдер ифратта авыр мәсьәлә булып тоела. Получается, он был 3 в одном. Он был композитором, он был педагогом, и он был еще исследователем, ученым. Вот он очень хорошо это все знал, вот эти связи, взаимосвязи, влияния. То есть вот в этом его, конечно, уникальность. А что мы наблюдаем сейчас в татарской музыке, это вообще-то, конечно, такая, печальная картина. Потому что фольклора не знают, и не знают полбеды, не изучают, к сожалению. Хотя это надо внедрять, это нужно внедрять, начиная именно со школьного еще уровня, чтобы у детей вот эта парадигма в голове, она складывалась правильным образом. Һәр халыкның, димәк, үз музыкасы, үз җыры, үз-үзенә сеңгән, үз яшәү тирәсенә бәйле. Ә менә бу тел үзгәргәч, димәк, без ни өчен әйтәбез? Менә безнең хәзер музыкабыз үзгәрде. Шулай дибез бит инде. Булар, димәк, бик бәйләнгән әйберләр. Безнең телебез үзгәргәнгә, безнең музыкабыз да үзгәрә бара. Генә түгел. Яшәешебез үзгәрә. Теләсә кайсы профессиональ сәнгать беренче чир, теләсә кайсы. Ул булсын әдәбият, ул булсын музыка, ул синтез. Ни өчен без Сәрих Сәйдәшевне безнеке дип телне шул хәтле белә. Үзе шушы җирлектә үскән, шушы туфракмыкка. Рөстәм Яхинны мактыйбыз, үзебезнеке дибез. Ләкин бит ул гармонизация европача бит. Чөнки синтезын алып үстери менә. Ә бүгенге көндә без менә тел Шамил абыдан кайтып, Шамил абый бик күп экспедициялар биргән кеше. Аның зур бер концерты бар. Мөрәҗәтләр буенча, Әстерхан татарлары көй буенча шаккатасы менә яңгырам иде инде менә борчылам. Бер-ике генә тапкыр эшләде ул аны La Primavera оркестры белән үзе исән вакытта. Алар менә без аны яңгыратмыйбыз, без аны яңгыратырга күрәсең менә аның аңламыйм сәбәпләрен. Инде безнең менә бер төрле мин үзем исәплим инде Мәдәният министрлыгында ниндидер менә татарның миллилеген саклап калуга бәйле белгечләр юктыр дим мин. Әйтүче юктыр, тыңлаучылар юктыр дим. Чөнки алар яңгырарга тиешләр. Алар яңгырарга тиешләр. Чөнки без кытышкыч тиз менә искиткеч тиз югалтабыз телне хәзер. Мәктәптә музыка дәресләренә хәзер игътибар бик кими башлады, кызганычка каршы. Ә менә мин укыганда без мәктәптә җыр дәресләрендә татар халык җырларын җырлый торган идек. Татар халык җырлары. Композиторларның әсәрләрен өйрәнәдек, аларның иҗатын өйрәнәдек. Менә ул нәрсәгә игътибар хөкүмәттән булсын иде ул. Чөнки ана сөте белән керә, менә шул балалар бакчасында мәктәптә кешенең менә чыныгы аның теге культурасы, аның бит менә шунда ул шунда барлыкка килә ул, дөньяга карашы. Ноты мы достаем из разных сборников, они сборные.
То есть там разные композиторы встречаются, да. Вот, и там, например, встречается произведение Шамиль Шарифуллина. Вот, например, кантата, которую мы сейчас готовим к концерту, да, вообще не издана была, насколько я поняла, потому что нам консерватория выслала партитуру. И мы с партитуры, где все инструменты выписаны, и хоровая партия. Мы вот с партитуры сделали хоровую партию, и нет даже клавира, к сожалению. Поэтому вот первое произведение, которое мы исполняли, это вот по рукописи. Прям учим по рукописи, отксерокопированные рукописи. Ничего себе. То есть нужны, значит, такие издания, да? Очень нужны, конечно, нужны. Потому что музыка очень светлая, яркая, красивая. И очень хорошо, что есть детская кантата. У него есть сборник. Какого года выпуска? 94-го года. Я тогда была студенткой консерватории. У меня даже стоит его автограф. Он, видимо, приходил к нам на репетиции, я уже этого не помню. И представляете, ценный сборник «Баранга халык маннары». Старинные древние народные песни, которые он переложил, ребятам показывал для пианистов. И он, с нотами, текстом, и он, да? Молодец, и он дал вокальную строчку. И один баит меня зацепил, Шахри Булгар бяйты. И я несколько лет назад собрала свой сборник своих переложений и обработок, потому что часто для детского хора мы не можем исполнять то, что хотим, потому что нет для детского хора. Приходится делать обработки, переложения. Вот, здесь есть все. То есть, да, получается... Вот у него этого сборника, несмотря на то, что это сборник для пианистов, он дал вокальную строчку, он дал текст, он такой умница. И благодаря этому я эту песню смогла переложить для детского хора и спеть как песню. Хотя это сборник для пианистов. И я вот по этому сборнику вижу, насколько он был педагогом. То есть даже пианист, вот он садится, открывает пьесу, а написано что-то, слова есть. То есть, это же как ценно. То есть настолько все продумано. 2007 елда ұзаққа созылған қаты аурудан соң Шамиль Шарифуллин бу фани дөньядан уза. Әмма соңгы көннәрендә дә параличтан каткан бармаклары белән ул ак кагаз битенә тамга ноталар сырлый. Ачылыр-ачылмас иреннәреннән пышылдап булса да җырлар әйтеп яздыра. Алар шиксез, алар вакытсыз, алар үлемсез. Музыка — это же моя жизнь. Йөрәк шиклекләрен киңәйтеп, очар кыштай күкләргә күтәрелеп, көлтә нур булып, бөек музыкага әйләнгән, бөек Болгар мирасы шәшрәп чыга. Балалар хоры өчен язылган аның әсәрләре, иҗат коллективлары бүген яратып башкарган иң популяр җырларның берсе. Жинтыклар инде күптән бастырылмаса да, бер-берсеннән алып торып ноталарын, сүзләрен күчереп, укытучылар бу кадерле мирасны йөрәк пәрәседәй саклый. Все, что бы мы ни брали, я считаю, это такие жемчужины. В данный момент у нас идет связь веков через этот баит. Мы узнали про этот город Булгар. Этот баит, который мы сейчас исполняем, это оригинальный текст того времени. Он сохранял оригинальные тексты. Это же насколько уникально. Мы окунаемся на несколько веков назад и изучаем историю нашего народа, и в этом есть что-то такое, соединяющее нас, современных людей. Такое, да. И дети это понимают и чувствуют. И его мелодии, они настолько действительно архаичны, и что-то в них есть непередаваемое. Нельзя народная песня, она все-таки самая близкая к душе. Нәрсәдән башланасың ул музыка сәнгате? Халыкчан җырлар, классик әсәрләр, милли моңнар, милли көйләр нинди шартларда, нинди тирәлектә, мөхиттә туарга мөмкин? Талантлар булуы гына җитәр микән? Халык күңелен аңлар өчен бу гына җитми торгандыр.
Әле бит аның бай тәҗрибәсендә, авыр заманнарда, ябык юлларда үз әсәрләрен язган әдипләребезнең тормышын да, исемнәрен дә, үткәнен дә, бүгенгесен дә, киләчәген дә аңларга, белергә тиештер. Шундый кирәкле шартларда гына татар музыкасы, татар җыры яңа дәрт, яңа көч, куәт табып, җанланып, һәм дә милли мәдәниятебезне җанландырып, яңадан яңа баскычларга күтәрелергә мөмкиндер.